Һаумыгыз, хөрмәтле Курай моңын һөйүселәр һәм Курайда өйрәнергә теләүселәр. Бүген безнең икенче дәрес. Икенче дәрестә без Курайда тавыш сыгарырга өйрәнәбез. Курайда тавыш сыгаруы ябай эш түгел, бик авыр процесс. Иң тәүдә без Курайды куябыз, өске кыркыс тешләрнең уртаһына. Я улакайга, я уңга. Кемгә нисек уңайлы? Курай куелган яктан без ирендәрне ябабыз. Икенче яктан ирендәр асык кала. Курайдың аскы өлеше аскы тешләргә ята. Телдең осы аскы тешләргә терәлеп, Курай исенә тел ярдәмендә тиш дигән тавыш менән һаваны өрәбез. Курайда тавыш сыгарган вакытта бармак басу уемдары асык калырга тиеш. Шуның өчен мин һеҙгә кәңәш итер инем, тавыш сыгарган вакытта Курайды һыңар куллап тотырга. Курайда уйнарга өйрәнгән сакта үпкәләрнең актив эшләвеннән баш әйләнеүе ихтимал. Шуңа күрә лә вакыты менән тәнәфес эшләп, организмды ял иттереп алырга кирәк. Баш нык әйләнгән осракта ултыргычка утырып уйнау тәкъдим ителә. Курайда таза тигез тавыш сыгарырга өйрәнгәс, бармактарды һәм кулды куярга өйрәнәбез. Курайда кулларның куелышының ике варианты бар. Беренче вариант — Курайды уска һалабыз, баш бармак менән, я хук бармак менән беренче бармак басу уемын ябабыз. Баш бармак менән, я хук бармак менән. Кемгә нисек уңайлы? Артабан икенче бармак басу уемын саганак бармак менән ябабыз. Шулай итеп, безнең улакай кулдың усында Курай ята, хук бармак менән һәм саганак бармак менән беренче һәм икенче уемдарды ябабыз. Инде уң кулдың саганак бармагы менән өченче уемды ябабыз. Һәм хук бармагы менән уң кулдың дүртенче уемды ябабыз. Инде Курайдың кире ягында урнашкан бишенче уемды уң кулдың баш бармагы менән ябабыз. Шулай итеп, безнең бармактар Курайдың уемдарын япты. Әгәр дә кулдар капма-каршы торһа, шул ук бармактар менән уемдарды ябабыз. Бармактарды япканда уемдар тыгыз ябылырга тиеш. Әгәр дә сак кына булһа ла уем ябылмай икән, димәк, безнең Курайыбызның тавышы сыкмай. Әгәр дә ябыла икән, безнең Курайыбызның тавышы сыга. Курайда тавыш сыгарган вакытта телдең функцияһы бик зур роль уйнай. Кайһы бер курайсылар телдәрен дөрес куймау сәбәпле сифатлы тавыш сыгара алмай. Шуның өчен игътибар менән тагыла бер тапкыр күрһәтәм. Телдең осын аскы тешләргә терәйбез, телдең уртаһы бөгелеп аңкауга төкәй. Һәм аңкауга телдең уртаһы һугылу аркаһында безнең һавабыз Курайга өрелә. Шулай итеп, без һеҙҙең менән бөгөнгө дәрестә Курайда тавыш сыгарырга һәм бармактарды куйырга өйрәндек. Киләһе дәрестә без һеҙҙең менән
Урайдың ноталарын цифра ярдәмендә уйнарга өйрәнәбез.